Исәнмесез, хөрмәтле милләттәшләребез. Дөнья студиясендә кунакта бүген күрше республикабыздагы тугандаш дусларыбыз һәм безнең Казан тамашачысы яратып өлгергән Нур театрының директоры Фирзат Габидуллин. Исәнмесез, Фирзат әфәнде. Исәнмесез, хәерле көннәр. Сезне Казанда күрүебезгә без бик шатбыз. Рәхмәт. Һәм әлбәттә бүгенге студиябездә сезнең пәйда булуыгыз да бу очраклы нәрсә түгел. Сез бу арада Казанның яшь кунагы, чөнки Уфа Нур Татар дәүләт театры тиздән Казанга гастрольләр белән киләчәк. Әйе, әлбәттә. Февральнең 24-те, 25-е, 26-сы, 27-се без Казандабыз, Галәскәр Камал театры бинасында. Безнең театрыбызның 30 еллыгына багышланган отчет дибәйтәрәк кирәк гастрольләребез. Без бит инде Казанга килгән вакытта шул Казан тамашачы залында имтихан тотабыз дип без ничек кенә булса да шуңа күрә. Һәр вакыт көтеп торабыз, нәрсәләр шаккатырырлар икән дип. Шуңа күрә без Алла биша шу көннәрдә киләбез. Инде форсаттан файдаланып барыгызны да чакырам, хөрмәтле тамашачылар, килегез, рәхим итегез Камал театрына февраль азагында. 24-27 февральда Казанда Галәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрында Уфа Нур Татар дәүләт театры гастрольләре. Билетлар teatr.nur.ru, Камал театры.ру сайтында, Камал театры кассасында сатуда. 12 һәм 16 яшьтән өлкәннәр өчен каралган. Фирзат әфәнде, сезнең Камал театры белән дуслыгыгыз менә шулай бер-берегезгә кунакка ирешүләр һәм инде Башкортстан тамашачысына, Татарстан тамашачысына иң әйбәт спектакльләрне күрсәтү, ул инде матур бер традиция бит. Пандемия күпмедер күләмдә моңа аяк шалды, әлбәттә. Нинди спектакльләр белән киләсез? Беләсезме, бу театр бер-берсе белән дустана яшәүдән аның битен нәтиҗәсе бик зур, бик әйбәт тирә кирәк, чөнки бер-бер артистлар бер-берсе белән сөйләшәләр, аралашалар. Алар бит бер-берсен беләләр. Шулай бит театральный мир очень тесен и узык теләр бит инде. Шуңа күрә менә пандемия бит инде. Кахар суккан пандемия дип әйтик. Ничек кенә булса да аяк шалды. Камал театры безгә килергә тиеш бит инде менә ноябрь аенда, былтыр ноябрь аенда, ләкин алар инде 1 елга күчерделәр. Без инде менә февраль аенда киләбез. Алла бирсә 5 спектакль алып киләбез. 5 спектакль. 24 февральдә без башлыйбыз гастрольләребезне Зифа Кадырованың Фатима дигән спектакль белән. Инде күпләргә таныш бу әсәр, әйтергә кирәк, хатын-кызга ода дип әйтергә кирәк, хатын-кыз турында, хатын-кызның язмышы, ничек кенә булса да мин шуны әйтер идем бу спектакль турында. Әгәр дә ират шушындый ниләргә дучар булса диргә кирәк. Сынауларга чыдый алмас иде. Чөнки шул тиклем язган Зифапа бу романны инде бит. Инде сәхнәгә куелышы аның бигрәк тә безнең театрда, театрыбызның баш режиссеры Озаджи Ханшин бит сәхнәләштерде бу спектакльне. Әйтергә кирәк, бу спектакль бер кашанда буш залга, какой анда буш залга дигәндә, урын юк бу спектакльгә менә алдан алып бетәләр. Чөнки бик матур, бик гөрләп бара бу спектакль. Әйтергә кирәк, узган елның иң уңышлы премьераларының берсе булды дип әйтергә кирәк бу Фатима спектакле. Инде 25 февральдә без уйнаячакбыз инде Илгиз Әниевның Хыял йорты дигән музыкаль комедиясын дип әйтергә кирәк. Аны инде бер сүз белән әйткәндә Дом 2 дип әйтергә була. Дом 2 дип әйтергә була. Яшьләр өчен мәктәптә укыган, олы мәктәптә укыган зур класстагы 9-11 класслар өчен, һәм әлбәттә инде тамашачылар өчен бик матур, бик күңелле, җырлы, моңлы комедия. 26 февральдә без уйнаячакбыз үзебезнең Башкортстан драматургы Мәдәрис Багаевның «Бер мәл шәһәрдә» дигән комедиясын. Бу инде бу спектакльдә төрле кызыклы әйберләр, төрле кызыклы вакыйгалар була. Монда әйтергә кирәк, клоунадасы да бар, цирк та бар, бөтен әйбер бар. Шуңа күрә бу спектакль чыккан вакытта мин куркыбрак торган идем бераз. Ничек үтер микән бу тамашага дип. Аллага шөкер, бүгенге көндә бик матур бара, тамаша кабул итә. Әйтергә кирәк, әлбәттә җырлы, моңлы. Гомумән әйтергә кирәк, безнең Нур театрының артистлары 80-90% җырлыйлар. Башта профессиональ кимәлдә бит җырлыйлар.
Гастрольләребезне Галиябану спектакль белән ябабыз 27 февральдә. Галиябану турында сөйләп торасы юк бит инде. Аны инде татар халкы, башкорт халкы дип әйтергә кирәк. Барып менә безнең мөселман халкы белми торган кеше юктыр. Аны білмей торган кеше юктыр. Бик матур спектакль булып бара чыкты бит инде. Менә декабрьнең 4-ндә, былтыргы декабрьнең 4-ндә чыкты премьера. Аллага шөкер. Ирзет әфәнде, менә Камал театрында да, аннары соң безнең Кариев театрында да Галиябануны кабат уйнадылар әйбит. Әлбәттә, һәр режиссер элеккеге варианттан күпмедер күләмдә аңа үзгәрешләр кертергә, бераз заман чалаштырырга да тели. Сез нинди вариантны сайладыгыз? Шул классик вариантмы, әллә инде үзгәрешләр кертегезме Галиябануга? Сез беләсезме? Менә мин үзем гомумән хуҗа буларак, җитәкче буларак театр сферасында яратып бетмимен булган классикадан теге үзебез әйткәндә мөгез чыгарга теләгән режиссерлар була бит. Мин аны өнәмим. Ул сакланырга чөнки ул безнең милли классика, ул милли классика. Әлбәттә, куеп була Галиябану төрлечә куеп була. Галиябану спектаклендә бер тапкыр Галиябануны җырламышы да куеп була спектакльне алайда үтә. Әлбәттә, критиклар карыйлар да, "О, прекрасно" дип әйтәләр бит инде. Әмма ләкин театр нинди генә ничек кенә булса да халык өчен эшләргә тиеш. Халык өчен, тамашачы өчен эшләргә тиеш. Шуңа күрә без әлбәттә монда инде спектакль башына шкатулка формасында, шкатулка дип инде күз алдына китерәсез бит инде шкатулка һәм инде ничек язылган Мирхәйдәр Фәйзи белән шулай сәхнәләштерелгән. Шуңа күрә карашсыз Алла бирсә, карашсыз. Барып карыйсы килә сезнең спектакльләрне шундап та. Менә әйтегез, Фирзат әфәнде, теге барып карарсыз дигәннән Казанга киләсез. Башкортстанда уйныйсыз, әйме? Менә сезнең директор буларак та сез бит инде артистларның уйнын барыбер җитәкче ул кеше һәр вакытта да ничектер залны карап торырга ярата, ничек кабул итүләрен карарга өйрәнә бит инде ул җитәкче кеше, әйбит, ул бик мөһим әйбер. Менә сезнең үзегезнең карашка Казан тамашачысы һәм Башкортстан тамашачысы ниндидер айырма сизләме, әллә тамашачы ул һәр җирдә дә бер төрлеме? Беләсезме? Төрле җирдә, менә шушы мин театр дәвре дип әйтергә кирәк. Мин 30 елдан артык театрда эшлим. Төрле җирдә булырга туры килде, төрле җирдә булырга. Шул республикаларда, шул зур шәһәрләрдә, шул Санкт-Петербург, Мәскәү, Уфа, Казан дигән кирәк. Әлбәттә, теге зур шәһәрләрдә инде ул халыкны әйтергә кирәк, теге урысча әйтмешли избалован бит инде ул театраль сәхнәләр күп бит инде, театрлар күп. Әлбәттә, белә кирәк теге поселокларда дип әйтергә кирәк, авылларда, район үзәкләрендә ул бер төрле карый тамашачы. Үзенә күрә бер төрле карый. Казан тамашачысы дип әйтергә кирәк. Аерма бар дип әйтәсем килә. Халык аңлый. Менә Камал театрын карап өйрәнгән, Кариев театрын карап өйрәнгән, шул Кинчурин театрын карап өйрәнгән тамашачы. Һәр бер тамашачының театрның үз тамашачысы бар. Әлбәттә. Шуңа күрә миңа калса ничек кенә булса да театр профессиональ дәрәҗәдә уйнаса, бүтән формасын китереп дип әйтергә кирәк. Менә сез дөрес әйттегез, мин спектакль чыгар алдыннан тегеннән генә чыгып карыйм, сәхнә артыннан да карап торырга, балконнан да чыгып карап торырга, карап торам бит инде. Нихәдәр профессиональ дәрәҗәдә эшләгән вакытта тамашачы барыбер кабул итә. Монда профессионаллар булырга тиеш. Шулай да Казанга килү куркытамы? Әлбәттә куркыта. Беренчедән менә бу пандемия дип әйтергә кирәк. Әлбәттә, менә без бит белмибез бер сәгатьтән нәрсә булганын. Иртәгә нәрсә булганын белмибез. Менә әлбәттә җыенабыз, 60 кеше киләбез бит инде. 60 кеше киләбез. Кем белә? Инде Аллага тапшырып киләбез дибез, бөтенләй бер Ходай Тәгалә безгә ярдәм итер дип уйлыйбыз. Казан тамашасын күрербез дип уйлыйбыз. Иншалла, бик сагындык күрәсебез килә. Һәм инде алар да безне сагынган дип уйлыйбыз. Фирзат әфәнде, әйтегез әле, менә гомумән сезнең театрга пандемия ничегрәк тәэсир итте? Менә Камал театрын алсак та, Кариев һәм башка театрларны алсак та, башланып киткән чорда театрлар гомумән аптырашта да калдылар, югалып та калдылар, тамашачыны югалтабыз дигән курку да барлыкка килде. Хәзер инде Аллага шөкер безнең театрларыбыз әкренләп бу ситуациядә эшләргә өйрәнделәр. Тамашачы йөри, тамашачыдан ниндидер курку юк. Хәтта менә кай вакытта Камал театрына мин үзем барыга җыенам, карыйм, билетлар беткән. Сездә ничегрәк?
Білесізме, бұл пандемия әрбір театрға өзінің тәсерін қалдырды инде ул ничек кенә булса да. Дөрес, беренче мәлләрне япкан вакытта бөтенләй япкач курыктык. Чынлап курыкты, чөнки халыкны халык куркып бөтенләй килмәс дип уйлаган идек. Әкренләп кенә менә ничек Казанда булган, безнең Уфада да шулай әкренләп кенә килә башладылар, тула башлады заллар. Әмма ләкин менә бу инде менә бу волна дибез бит инде бу дулкын, теге дулкын. Ничек кенә булса да халык шилли башласа, ул уже күренеп тора. Резко гына халык әзәя дә куя. Резко гына. Битә башлагач, аннан тагын күбәя башлый. Ничек нинди генә пандемиялар булса да, теге безнең бит президент әйтте бит инде нәрсә генә үткәрмәдек, нәрсә генә кичермәдек. Моны да җиңербез дип әйтте бит инде безнең Владимир Владимирович күрә. Үтер бәлки, үтер дип үмитләнәбез. Үтер дип үмитләнәбез, шуңа күрә халык театрсыз бар, халык булмый, милләт булмый. Бары иҗат итәргә кирәк. Шунда кирәк. Фирдәүс әфәнде, менә сезнең репертуарыгызда мин карыйм, әйме спектакльләр шактый күп. Анда безнең Камал театрында уйнала торган спектакльләр дә бар, үзегездә генә хас булган спектакльләрегез дә бар бит. Гомумән ничәләп спектакль бүген театрның репертуарында? Бүгенге көндә театрның репертуарында уйналып барган спектакльләр 50-гә якын спектакль бар. Күп бит инде. Күп инде, әлбәттә күп. Әле бит инде һаманда искергән сайын спектакльне аны бит инде үзебез әйтмешли, алып куябыз, теге бүтән җиргә дә җибәрәбез дигән кебек. Шулай да иң узак уйнала торган кайсы? Иң узак уйналган спектакль дип әйтергә кирәк. Бүген көндә Данил Абый Салиховның Хатын түгел Аждаха дигән комедиясе. Хәзер инде шактый гына узак еллар бара. Ни өчен? Менә аны ничек дип әйтергә кирәк? Әйтүгә дә кыен ни өчен икәнен. Менә халык ярата. Халык ярата шушы спектакльне. 4 кенә кеше уйнаса да, менә аны кичә залда да уйныйбыз, зур залда да уйныйбыз. Халык ярата, халык килә шу спектакльгә. 20 еллап бара спектакль. Сәхнәдән төшми. Исеме җәлеп итәме? Уйынымы? Бәлки исеме дә, бәлки уенда бар. Хатын түгел Аждаха менә бара инде. Шуннан соң әниемнең ак күлмәге дигән спектакль. Бу көндә инде озак еллар бара. Анда әйтергә кирәк, Сәвия апа Бузуни, Сәвия апа Сираева. Әйтергә кирәк, Сәвия апа сәхнәгә килеп чыккачтында бер сүз дә әйтмәсә, халык инде уже теге шәбәкәгә китә бит инде аңарга. Шунда аңлашыла. Ну, әлбәттә, Сәвия апа мастер дип әйтергә кирәк, мастер бит инде. Монда да алып киләбез, Алла бирсә, Фатима спектаклендә Сәвия апабыз уйный. Аллага шөкер, инде менә яңарак кына туган көн үткәрдек, 88 яшь тулды Сәвия апабызга. Субханалла. Шуңа күрә әле Алла бирсә, бергәләшеп барыбыз да бөтен татар дөньясы җыелышып, Алла бирсә 90 яшьлек юбилейларын үткәргән насыйп булсын инде, амин шул. Менә андый артистларның булуы, ул әлбәттә яшьләр өчен тәҗрибә өчен дә кирәк, бит. Театрның ниндидер үзенең булган горыф-гадәтләрен яшьләргә тапшыру өчен дә кирәк. Гомумән бүген сезнең театрда теге менә процентлар буенча исәпләп карасак инде, әйме, ничә проценты яшьләр? Шактый күп. Шактый күп, әйтергә кирәк, 70% яшьләр театрда, 70%. Урта буында бар, олы буында бар бит инде. Әле менә Аллага шөкер, быел бер ел үтеп китеп бара, Уфа дәүләт сәнгать институтында безнең махсус безнең театр өчен театр факультетында актерлар курсын җыйдык. Аларны бит инде безнең театрның баш режиссеры, художество җитәкчесе булып, һәм Ташулпан Бабичев укыта, һәм инде педагоглар, яшьләр кирәк театрга, ничек театр яшьлекне таләп итә, яшьлекне сорый. Һәм әлбәттә инде урта буын һәм олы буыннар да кирәк, чөнки төрле үзегез беләсез бит, драматургия төрле бит инде. Менә мастерлар бер төрле эшли, яшьләр инде бер төрле эшли дигәндә, шуңа күрә баланс булырга тиеш, баланс булырга тиеш. Фирдәүс әфәнде, менә хәзерге вакытта әлбәттә театрлар үзенең тамашачысын югалтмас өчен ул инде төрле юлларны эзли, әйме. Ни генә дисәң дә, театрны барыбер өлкән буын күбрәк ярата. Чөнки алар шул театр белән үскән кешеләр. Алар интернет заманасы белән, алар ниндидер башка чыганаклар белән үскән кешеләр түгел. Киләчәктә театр үзенең тамашачысын югалтмасмы дигән курку хәзер кайбер театрларны балалар өчен, яшүсмерләр өчен айрым репертуар булдырып, айрым спектакльләр кертү турында уйланалар, бит. Бәйрәмнәр вакытында, яңа айлар вакытында булмасын. Гомумән менә сез үзегезнең тамашачыгызны, киләчәк буынны җәлеп итү өчен нәрсәләр эшлисез?
Әлбәттә, ничек кенә булса да милләтне саклап калган дисәң, беренчедән телне саклап калырга кирәк. Телне саклап калырга кирәк. Әлбәттә, балалардан уже әйтергә кирәк, гаиләдән башлана бит инде ул. Әти-әнидән башлана. Үз телендә сөйләшү, татарча сөйләшү. Кенәп кенә мәктәпләрдә дә менә бу бит инде татар телләрен укыту. Һәм инде әлбәттә, шәһәрдә бала зур шәһәргә чыгып киткәчтен, ничек кенә булса да безнең Ангамат Набаевның шигыре бар бит инде. Татардан да, урыстан да, татардан да, башкорттан да, урыс туып беләменә кайда бәсәлә дигән күп. Бәлки ул шулай аны аламатлык әйтеп булмый кирәкмидер. Әмма ләкин үз телен белсә бала, әлбәттә, ул әйбәт бит инде бүгенге көнгә. Шуңа күрә без инде телне саклап калыр өчен һәм театрда тамашачыны саклап калыр өчен эшләргә кирәк дип әйтергә. Үзебезнең театрыбызда балалар студиясе бар. Балалар студиясы бар. Әле мин килгәнче театрга килгәнче алар урыс ягына шөгыльләнәләр иде. Хәзер инде бу елдан шушында яшьтән 1нче класслар һәм инде 2нче класс балалары саф татарча әкренәп кенә аларны тәрбиялибез татарча сөйләшергә, әкренәп кенә татарча үзләренең бит аларның имтиханнары бар бит инде. Шуңа күрә бу имтиханнарында инде бирәбез татарча әкиятләр уйнап, татарча шигырьләр, проза укып, алар әкренәп кенә шулай җәлеп ителә театрга. Кем белә, бәлки шуларның арасында алдагы безнең көннәрдә Татарстанның һәм Башкортстанның балыгачылары булар. Шулай итеп, әлбәттә, уйнарга кирәк балалар өчен, садик балалар өчен, мәктәп балалар өчен татарча әкиятләр. Үзебезнең әйтергә кирәк Габдулла Тукайның әсәрләрен күп бит инде ул әкиятләр, Кәҗәбилә Сарыгыда һәм башка дигән кебек. Шуңа күрә бездән тора бит нәйбер. Әгәр дә без шушы мәлдә үзебезнең телебезне үзебез саклап калсак, biz tarixqa kirib qolamiz deb aytara kerak. Biz oyda ishlab qolirga bo'lirga mumkin. Ham saqlamasqa da bo'lirga mumkin. No men endi o'ylayman Alloh bersa, nechik kina bo'lsa da bor bu kunda maktabdan da kelalar bolalar, texnikum institutlardan da kelalar, bigrak motor dega eshitib qolasың, men teatrning foyesida yurgan vaqtda tatarcha сөйләшеп исәнмисез, bugun шулай менә алар әңгәмәләшә бер-берсе белән. Бигрәк ни шунсы күңелле. Димәк ки телебез саклана, булачак тамашачыбыз бар дигән сүз. Шуңа күрә шунсы күңелле. Аннары бит әле менә тагын бер теге туган телебезне саклау өчен тагын бер ишарә булып, сезнең театр каршында безнең бөек шагыйрьбез Габдулла Тукайга һәйкәл куелды. Кеше театрга килгән сайын, театр яныннан узып киткән сайын, барыбер шушы Тукайыбызны күрә, Тукайыбызны сәламлый. Гомумән, менә сез күзәткәнегез бармы? Ни дәрәҗәдә халык аңа игътибар итә? Нык. Менә беләсезме, кайбер шартны бит инде Уфалар теге көндә килгән тамашачы дип әйтергә кирәк инде. Карап үтеп киткән вакытта да киләләр безгә бит инде районнан автобуслар белән кешеләр киләләр бит инде. Шешкәләр белән киләләр, шешкәләр куялар Тукайга карап торалар, башларын ияләр. Шунысы күңелле. Чөнки халкыбыз белә, аңлый, бөек шәхес икән, каршыларында шәхес тора. Миндә инде Уфага күчеп килгәчтен сорыйларда ничексең хәлләр, ничегәндә Уфада, ничек сезне кабул иттеләр. Мин әйтәм инде, иң беренче мине шунысы әйбәт, көндә Тукай белән күршеп үтеп битәм дим бит инде. Тукай мине кабул итте, калганнары кабул итәрдем бит инде. Шуңа күрә. Фирзат әфәнде, менә Тукай сезгә һәр вакытта да Башкортстанда Казанны искә төшереп тора бит. Менә ул Казан белән Уфа арасын ничектер бәйләүче бер күпер булып тора шунда. Шуңа күрә сезнең Казанга менә шушындый матур иҗади сәфәрләрегез, гастрольләрегез бер кайчан да üzülмәсен иде. Менә бу ике арадагы дуслык ул һәр вакытта булып торсын. Әйме, менә шушлай артистларыбыз бер-берсеннән күреп, тәҗрибә туплап, матурдан-матур спектакльләр, халык йөри торган, халык яратып йөри торган спектакльләр уйнарга ясын. Һәм әлбәттә Казан тамашачысына нинди теләкләрегез бар? Сез шул теләкләрегезне әйтсәгез? Шунысы әйбәт, баягына әйтеп үтәргә нитеп китте, онытылып киткәнбез, тагын бер кичә залда тагын бер спектакль Масур Галиашевның Күлмәгез мин үләм дигән ике көн буена. Ул комедиядә бара, шуңа күрә аны чакырам. Нәрсә әйтәсем килә, хөрмәтле дуслар, хөрмәтле тамашачылар, бүгенге көндә иң мөһиме сәламәтлек. Bütün теләгем шул, барыбыз да сәламәт булыйк, исән-сау булыйк. Чөнки менә күрсәтте бу пандемия нәрсә икәнен. Күп кешеләребезне югалттык, күп кешеләребезне, дусларыбызны, туганнарыбызны югалттык. Шуңа күрә бүгенге көндә иң мөһиме сәламәтлек, барыбыз да сәламәтлек булыйк. Сәламәт булыйк. Театрны яратыгыз, театрга килегез. Чөнки тамашачы булган вакытта
театр яшәячәк. Бергә булыйк, бердәм булыйк. Шул гына. Рәхмәт. Әңгәмәгез өчен бик зур рәхмәт сезгә. Рәхмәт сезгә. Хөрмәтле милләттәшләребез, бүген Дөнья студиясендә кунакта Уфа Нур Татар дәүләт театры директоры Фирзәт Габидуллин иде. Әңгәмәне Энҗе Шәһиддинова алып барды. Без әлбәттә Казанлыларыбызны, кемнәр менә шушы февраль айында 24 февральдән Казанда була, рәхәтләнеп Камал театрына, Нур театрының спектакльләрен карарга килегез дип чакырып калабыз һәм бергә булыйк, бердәм булыйк дип саубуллашабыз.